зур уңышлар һәм һәрвакыт күтәренке кәеф телим. Ә хәзер Хәсидә егетләребезне котлап китәр. Мискин шул дәфтәремне, мискинне ертәмен үзем беләм. Хәзер бик порядочный кешеләр дә дәфтәр тотып чыгалар сәхнәгә. Әйе. Кешеләр дә кәгазь тотып чыгалар, так что меня простите. Президент та кәгазьгә карап кына укый, так что Так что кай киткән соң аны шуңган. Бүкләп куйган инде. Таптым. Менә егетләргә теләк, егетләрне котлыйбыз. Иң беренче безнең бик аз гына золото тибетерәгәндә эшкә кисәк золотыбыз бар. Основной аларга әйтәсем килә. Ничек итеп басыйм икән? Анамда Сиңа Егетләргә теләк, тыңлаптыр, Фәрит. Егетләр, сезгә теләгем булсын, барып җитәрлек. Булсагыз егет булыгыз. Карап исләр китәрлек. Урамнан атлап килгәндә табаныңнан ут чыксын. Күзләреңдә ачкын булсын, ә кызлар хушсыз калсын. Кулыңда булсын гармоның. Гирләп торсын урамнар. Атлаган юлларыгыздан чыгып калсын тузаннар. Яратсаң ярат хатынны, йөрәкләргә үтәрлек. Яраткан хатыныңны син герой ана итәрлек. Знаешь, о чем это? Герой биш баладан герой була уже. Әгәр зур эшкә тотынсаң, эшлә син биреп күңел. Башың белән уйлап эшлә, башка җир белән түгел. Матур изге эшләр эшлә, җирдә эзләр калырлык. Онытмый, сагынып сине мәңге искә алырлык.